Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Тойжлы вирусқа каршы көрәш дәвам итә. Күчемсез милек өлкәсендә җир кишәрлекләренә сорау арта. Көнбатыш капкалары микрорайонда яшәүчеләр үзләренең партия кискеләрен күрергә тели. Татарстанның Әлмәт районында 56 меңнән артык кеше яңа коронавирус инфекциясеннән прививка ясаткан. Вакцинация буенча мәгълүматларны туры эфирда район башлыгы Тимур Нагуманов җиткерде. Безнең районда актив вакцинация дәвам итүе турында исегезгә төшерәм. Бүгенге көндә Әлмәт районында яшәүче 56 меңнән артык кеше прививка ясаткан. Бу планның 60% тәшкил итә. Әмма әлегә җитәрлек күлемдә кешеләр прививка ясаткан турында сөйләргә иртә әле. Бу эш һичшиксез дәвам итәчәк, дип билгеләп үтте район башлыгы. Турыдан-туры эфир тамашачылары башлыкка узган атнада вакцина белән чиратлар һәм өзеклекләр булуга зарланды. Нагуманов сүзләренә караганда, ул проблемалардан хәбәрдар булган, әмма бүгенге көндә алар барысы да бетерелгән. 5000 данәдән артык вакцина алынган. Мин вакциналаштыру белән өзеклекләр булу сәбәпле мондый ачулы характердагы берничә хәбәр алдым. Әйе, чыннан да тәэмин итүдә өзеклекләр булды. Шәшәмбе көнне генә дә 5000 данәдән артык вакциналарның зур партиясе килде. Бүгенге көндә бездә 4000 артык вакцина бар. Шуңа күрә хәзер проблемалар юк, дип билгеләп үтте район башлыгы. Тимур Нагуманов эфир тамашачыларына чиратлар турында белүе хакында әйтте. Аның сүзләренә караганда, бу табибның һәркемне каравы һәм моңа вакыт китү белән бәйле. Безнең медиклар бу процедураны тизрәк һәм үтемле итәргә тырышалар. Шуңа да карамастан, вакцинага күпмедер вакыт сарыф итәргә туры киләчәк, дип аңлатты район башлыгы. Тимур Нагуманов сүзләренә караганда, районда авыру белән хәл киеренке кала. Әлмәт үзәк район хастаханәсе һәм коронавирус белән бәйле барлык мәйданчыкларда бөтен куәтенә җәелдерелгән пациентлар бик күп килә. Аларның күбесе ясалма сулыш алдыру аппаратларына тоташтырылган. Шулай ук ул Россия Федерациясе сәламәтлек саклау министрлыгыннан һәм бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасыннан ревакция үтәргә дигән тәкъдим кертүен билгеләп үтте. Пандемия хәлендә булуыбызны исәпкә алып, теләсә нинди вакцина белән ярты елдан да соңга калмыйча ревакция үтәргә кирәк, дип өстәде Әлмәт башлыгы. Белгечләр Тойжлы вируска каршы көрәш вакцинация икән һәрдаим кисәтеп тора. Илдә вируска каршы гомуми иммунитет булдыру өчен халыкның 80% вакцинация узган булырга тиеш диялар. Теманы Алия Байрамалова дәвам итә. Татарстанга Спутник Лайт вакцинасының беренче партиясе кайтып җиткән. Республика 13500 доза алган. Вакцина Татарстан сырхауханәләре буенча таратыла. Шул исәптән Әлмәттә дә. Мәсәлән, 3нче поликлиника 400 доза алган. Безгә яңа Спутник Лайт вакцинасы кайтты. Аны Спутник Ви вакцинасының кече абыйсы дисән дә була. Әмма шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Алар антитәнчекләр булдыру буенча аерылып тора. Әгәр Спутник Вины 21 көн арасы белән 2 тапкыр эшләргә кирәк булса, Спутник Лайт вакцинасы нибары бер генә тапкыр ясаулары белән аерылып тора. Антитәннәрнең артуы инде атна дәвамында көтелә. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Спутник Лайт вакцинасы беренче чиратта COVID-19 белән авырып, ярты ел узган авырулар өчен каралган. Прививкага яшәү урыны буенча сырхауханәдә яки түләүсез 122 телефоны буенча язылырга мөмкин. Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер башка темаларга. Күчемсез милек өлкәсендә аналитиклар җир кишәрлекләренә сорау артуын билгеләп үтә. Пандемия вакытында Россиялеләрдә кыйммәтләрне яңадан бәяләү булды һәм күпләр элек планлаштырмаган булса да, шәһәр читеннән күчемсез милек алу турында уйлый башлады. Нәрсәгә игътибар итәргә һәм нинди участокларны читләтеп узарга кирәк? Тулырак алдагы материалда. Йорт төзергә булып җир сайласагыз, беренче чиратта бу участкта саклык зонасы булмау турында белешергә кирәк. Махсус шартлар булган зоналарга игътибар итү яңа чынбарлык. Судларда тиешле булмаган зоналарда төзелгән объектларны сүтү турында эшләр күп. Иң беренче чиратта саклык зоналары барлыгы юклыгы турында белешергә кирәк. Чөнки әгәр дә бу газ челтәре булса, ул чакта төзелеш тыела. Әгәр бу электр челтәрләре булса, ул һичшиксез төзелешкә язмача ризалык алырга кирәк булачак. Әгәр бу су саклау зонасы икән, аны да аерым карарга кирәк. Моны өйдән чыкмыйча ПКК Росреестр.ру сайтына кирип карап белеп була. Әлеге сайтта кадастр исәбендә торучы җир кишәрлекләре исемлеге, участок турында мәгълүмат чыга. Башта катламнар пунктын сайлыйбыз. Алга таба зоуит. Без сайлаган участок яртылаш саклык зонасына керә. Икенчедән, участокның борылыш чикләрен чыгару зарур. Сатып алучы сатучылар күрсәткән чикләрне генә күрә. Шуңа күрә җир кишәрлегенең төгәл чикләрен белү мөһим. Без бу җир участогында нәрсәләр булуын күрәчәкбез инде. Әйтик, бу җир кишәрлегендә трек бармы, күпме агач, күпме эш күләме, тигезләү өчен бу участокны тиешле хәлгә китерү өчен нинди эшләр эшләнәчәген чамалый алабыз.
Бу процесс башында БДР үземтәсенә заказ бирелә. Алынган мәгълүмат җиһазга кертелә. Эти данные вбивают. Географик координатлар буенча җиһаз җирлектә чикләрнең кайда урнашуын күрсәтә. Хәзер бу урынга билгеләмә куела. Бөтен почмак буенча шулай эшләп чыгабыз. Киләчәктә судта күрше участокта махсус йорт салмавыгызны расларга туры килмәсен өчен акчаны кызганмыйча чикләрне җир сатып алганчы чыгарырга кирәк. Лидия Закорина да шулай эшли. Йорт төзү өчен җир участогын сайлаганда алар беренче чиратта үз теләкләренә таяналар. Тик саклык зоналары турында аныкларга һәм бер юлы чикләрне чыгарырга онытмаганнар. Без янәшәбездә урман һәм күл булуын теләгән идек. Күл буенда җир алыргамы, әллә читтәрәк җирне караргамы дигән сорау килеп баскач, без икенче вариантта тукталдык. Намуссыз сатучылар белән очрашу куркынычлы һәр вакыт бар. Шуңа күрә участок сатып алганчы белгечләргә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алсу Нуриева, Айдар Кәбиров, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт шәһәренең яңа көнбатыш капкалары микрорайонда 6000-нән артык кеше яши. Шуларның 2000-е балалар. Шушы микрорайонда яшәүчеләр үзләренең парк яки скверларын күрергә теләүләре аңлашыла да, бу проблема тиздән үз чишелешен табачак. Тулырак алдагы материалда. Көнбатыш капкалар микрорайонда яңа сквер төзелә башлады. Бу проект уңайлы шәһәр мөхите формалаштыру президент программасы буенча тормышка ашырыла. Төзелеш барышын Тимур Нагманов җитәкчелегендә комиссия карады. Здесь очень много. Нәкъ менә шушы район өчен без балаларга да, ата-аналарга да, балалары белән бергәләшеп йөргә урын булсын өчен юллар төзергә булдык. Төзелеш 2 елга сузылачак. 2нче елга башка эшләр каралган. Көнбатыш капкалар микрорайонда йорт яны территорияләре буш һәм шыксыз ялан булган. Былтыр инженерлар мәктәбе һәм балалар бакчасы файдалануга тапшырылган. Быел велоюллар һәм җәяүләр зоналар төзеләчәк. Ә киләсе елга кече архитектура формалары һәм яктырту системалары урнаштырылачак. Будет хорошо. Бик яхшы булачак, чөнки хәзер коляска белән йөргә бөтенләй урын юк. Элек мәктәп территориясендә йөридек. Хәзер мәктәп ябык, йөреп булмый. Бала белән йөргә урын кирәк иде. Район-то новый, детей. Яңа район, балалар күп, кайда да булса уйнарга кирәк. Менә шундый зур район өчен бу балалар мәйданчыгы җитәрлек түгел. Сквер нужен, конечно. Сквер кирәк әлбәттә. Менә бу мәйданчык кырында агачлар үсми, күләгә юк. Кояш кыздырган вакытта балалар белән йөреп булмый. Балалар кичлән генә уйнарга чыгалар. Яңа скверда рәхәтләнеп күнүзен йөрәчәк без дип уйлыйм. Алсу Амирова, Милена Валиев, Дамир Курбанов, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Август айына тиздән аяк басабыз. Димәк, яңгырлар ешрак явачак. Өссе көннәр шигенүгә күпләр сөенсә дә, Ленин урамы 106-нчы йортның өстәге катларында яшәүчеләр хафага төшеп, безнең редакциягә мөрәҗәгать иттеләр. Тулырак алдагы сюжетта. Әлеге йорт шәһәребезнең 4нче микрорайонда урнашкан. Ул 1988 елда тапшырылган. Өстәге катларда яшәүчеләр инде берничә ел буена түбәдән подъездга су үтү белән җәфаланалар. Яңгыр ява башлау белән подъезд су күлдәүкләре белән тула дип бирде яшәүчеләр. Проблема течет у нас постоянно. Стояк буенча түбәдән су агып төшә. Агып төшә дә шул су безгә үтә. Безгә сантехниклар килделәр. Стоякка берничә тапкыр сугып карадылар да шуның белән бетте. Без подъездда торучы счетчиклар өчен борычлабыз. Аларга су үтсә бик яхшы булмаячак. Шуңа куркабыз да инде. Стояк, видимо, не срабатывает. Кайбер фатирларда ишек кыңгыраулар эшләми башлаган. Әлеге йортта яшәүчеләрнең борчулары урынлы. Электр системасына су үтеп керү куркыныч нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Яшәүчеләрнең сораулары буенча идарәче компанияга мөрәҗәгать иттек. Алсу идарәче компаниясе үз чиратында әлеге адрес буенча барлык кирәкле эшләр башкарылуын һәм һәр заявка җәйге чордамында үтәләчәге турында әйтте. Проходили очень сильные дожди. Яңгырлар яву сәбәпле бездә заявкалар артты. Агымдагы заявкаларын без үз вакытына башкарабыз. Бу адрес буенча доступчы тартылган иде. Аларның шикаятьләре үтәләчәк. Ленин урамындагы 106-нчы йорт буенча капиталь ремонт әлегә планлаштырылмаган. Әмма халык стоякны һәм түбәне алыштырырга кирәк дип саный. Алсу Амирова, Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә югары лига командалары арасында футбол буенча Татарстан Республикасы чемпионаты. Лучи телекомпаниясе 30 еллык юбилеена чакыра. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Россиядә инвалид балаларга бүтән чират торырга кирәк булмаячак. Россия президенты Владимир Путин инвалид балалар һәм аларны озатып йөрүче кешеләргә чиратсыз хезмәт күрсәтү турында буйрыкны имзалады. Россия президенты Владимир Путин инвалид балаларга һәм аларны кафеда, поликлиникаларда, кибетләрдә озата йөрүчеләргә чираттан тыш хезмәт күрсәтү турындагы буйрыкка имза куйды.
Документ 26 июльдә хокукый мәгълүматның рәсми интернет порталында чыкты. 1992 елның инвалидларга дәүләт ярдәме чаралары турында беренче указында сәүдә һәм җәмәгать туклану предприятиеларында, ЖКХ, сәламәтлек саклау, мәгариф һәм мәдәният учреждениеларында һәм башка оешмаларда беренче һәм икенче төркем инвалидлар чиратсыз хезмәт күрсәтелә диелгән иде. Президентның яңа указы белән бу категорияларга инвалид балалар һәм аларны озата йөрүчеләр кертелгән. Законның бу абзацы сәүдә, җәмәгать туклануы, көнкүреш, элемтә, торак коммуналь хуҗалык предприятиеларында, сәламәтлек саклау, мәгариф, мәдәният учреждениеларында, юридик хезмәтләрдә һәм башка оешмаларда чираттан тыш хезмәт күрсәтүгә багышланган. Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Балаларның шәхси һәм интеллектуаль үсеше өчен шартлар тудыру, шулай ук мәктәп укучылары өчен эчтәлекле ял оештыру максатыннан Әлмәт районының берничә мәктәбендә бер юлы 6 шахмат зонасы ачылды. Исемлеккә 6нчы мәктәп, Урсалы, Югары Мактама, Ерсубай, Кинемеңлебай мәктәпләре, шулай ук яшьләр бистәсендә белем бирү учреждениесе кергән. Мәгариф милли проекты ярдәмендә Әлмәт районы мәктәпләрендә шахмат зоналары булдыру проектын гамәлгә ашыру дәвам итәчәк. Ознакай нефть һәм газ чыгару идарәсендә нефтчеләр тарихын чагылдырган экспонатлар тупланган музей эшләп килә. Тарих һәм шәхесләр хакында үзенең гомерен нефть чыгару хезмәтенә багышлаган легендар шәхес Илдар Сәмигуллин сөйләде. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Ознакай районы быел юбилейлар каршы ала. Районның 90 еллыгы, нефть һәм газ чыгару идарәсенең 65 еллыгы. Шул уңайдан без бүген Ознакай нефть һәм газ чыгару идарәсенең музеена килдек. Монда безнең бөтен экспонатлар Ознакай нефть идарәсенең 63 еллык тарихы шушы зданиедә, шушы бүлмәләрдә чагылдырылган. Бик күп экспонатларыбыз бар. Бик бай тарихлы, эчтәлекле бәйрәм. Шуңа безнең инде менә монда әйтеп китәсе килә минем стеналарга куелган социалистик ярыш нәтиҗәләре, күрсәткечләре һәрбер елга алар аерып билгеләнгән. Әйтик, анда 56 елны күпме булган, 66 елны күпме булган, 76 елны күпме булган, барысы да шушында күрсәтелгән. Бу инде бик зур хезмәт. Аннан соң шушы идарәне ачылгачтында безнең инде беренче килеп баса кадрлар әзерләү. Кадрлар әзерләү ул үзе бик зур сабырлык сорый. Ул кадрларны әзерләү өчен яхшы специалистлар, инженерлар кирәк, җитәкчеләр кирәк. Алар ярдәмендә аннан соң шушы кадрларны инде тәэмин итү өчен аларның семьяларын, гаиләләрен тотырып тотар өчен барлыкка китерелгән Ознакай нефть газ чыгару идарәсенең финанс бүлеге. Монда менә әйтеп китәсе килә, инде 56 елдан башлап финанс бүлегендә эшләгән безнең специалистларыбыз, җитәкчеләребез күрсәтелгән. Шушы музейда куелган безнең экспонатлар арасында төрле профессия кешеләрнеке, проезд, җирасты ремонт ясау бригадаларныкы, предприятиеларныкы, капитальный ремонт ясау предприятиеларныкы, аннан нефтьне чыгару идарәләре, промыслларның аерым бер детальләре, аларның бер инструментлары кирәкле кулланыла. Булар инде хәзер күбесе тарихка кирип калдылар. Геофизикларның приборлары да бик күп бездә. Аннан тага әйтергә кирәк, бу приборларны кемдер ясаганны көтеп тормыйлар. Үзебезнең рационализаторларыбыз да бар, һәм алар күп. Бүгенге көндә дә үзләренең эшләрен лаеклы дәвам итәләр. Әйтергә кирәк, шушында ук чагылдырылган, куелган нефть газ чыгару һәм газ чыгару идарәсенең һәрбер бүлегенең альбомнары ясалды. Әле менә шу коронавирус аркасында гына балаларны кертмей торабыз. Мәктәп балалары да күп киләләр. Бу инде уку программасына кертелгән. Үзеңнең яшәгән җиреңдәге, үзеңнең төбәгеңдәге профессия кешеләре белән аралашу, аларның эшләренә төшенү, бер үк якта инде бу балалар өчен без әйтәбез русчалап профориентация, аларның үзләренә киләчәктә кем булуларына кызыксыну уяту максатыннан да эшләрендә монда алар бик теләп йөриләр. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Бөгілмәдә югары лига командалары арасында футбол буенча Татарстан Республикасы чемпионаты узды. Биредә 9-нчы турда Бөгілмә шәһәренең Нефтяник белән Яршалы шәһәренең КамАЗ командалары очрашты. Тулырак махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева сюжетында. Нефть командасы үз кырында 9-нчы турда Яршаллы КамАЗын кабул итте. КамАЗ белән уеннар һәр вакыттагыча киеренке бара. Бу матчта шул исәптә. Голлар күп булды. Башта Нефтьчыга торырга туры килде. Шуннан соң алар очрашу барышын әйләндереп исәпне үзгәртә алды. Тик контратакада гол керттерделәр. Уен лаеклы иде. Ике команда да яхшы уйнады. Очрашуда КамАЗларның планы эшләде. Әмма спортчылар шәхси хаталарга юл куйдылар. Тренер сүзләренчә, алардан башка футбол була алмый. Аның өчен нәтиҗә бер. Бу уен төп команда өчен уенчылар әзерләү булып тора. Игры напряженные, конечно, проходят с преимуществом команды «Нефтяник», но в последнее время мы всегда отбираем очки. Уен Нефть өстенлеге белән киеренке барды. Әмма соңгы вакытта без һәрвакыт очколар отабыз. Бүген авыр уен булды. Беренче таймда без сынаттык, әмма инде икенчесендә туп керттек. Команда характер күрсәтте һәм ахырда сугышчан тигезлек ясадык. 2-2. И, как говорится, и проиграть, и выиграть. Я думаю, счет по игре боевая ничья. Һәр команда уенда үзен күрсәтергә тырышты. Нәтиҗәдә сугышчан тигезлек Бөгелмәлеләр турнирда Кама аръягы зонасында беренче урынны алды. Тагын бер уен калды. Аннары югары лиганың финал этабы башланачак. Анда команда Казан зонасының иң яхшы командалары белән очрашачак. Бу смена Нәфис Эверест командалары. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. 25 июль көнне юбилейный спорт сарайында гадәти булмаган ачык тренировка уза. Нефтяник Әлмәт хоккей командасы матбугат хезмәте хәбәр итүенчә, Әлмәткә Акбар Следж балалар хоккей командасы килә. Яшь спортчылар чакыруы буенча сарайга мөмкинлекләре шикле 17 бала һәм аларның әти-әниләре дә килә. Республикада адаптив хоккейны үстерү максатыннан һәркемгә хоккей матчлары узганнан соң Әлмәттә дә балаларның күзәтү хоккейы белән шөгыльләнергә теләүләре ачыклана. Оештыручылар Акбарс хоккей клубына, аннары Нефтяника инициатива белән чыгалар һәм Әлмәттә команда булдыру турында карар кабул ителә. Сентябрьдә күнегүләрне башларга планлаштыралар. Бала өчен барысы да бушлай булачак ди оештыручылар. Якшәмбе беренче сынау дәресе булды. Күпләргә бик ошаган һәм күнегүләргә керүшне түземсезлек белән көтәләр. Хөрмәтле шәһәр һәм район халкы, 28 июльдә сәгать 10-да шәһәр мәдәният һәм ял паркы мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен Сабан туйга чакыра. Программада концерт номерлары, гер спорты, коляскада фигуралы йөрү, 100 метрга йөгерү, шашка, шахмат, дартс, балалар өчен аттракционнар эшләячәк. Быел Луч телекомпаниясына 30 яшь. Кадерле тамашачылар, без сезне туган көнебезне безнең белән бергә үткәрергә чакырабыз. Җомга 30 июль көнне барлык социаль челтәрләр аша Луч телекомпаниясының 30 еллыгына багышланган туры эфирны карый аласыз. Бу көнне иртәнге 6-дан кичке 10-га кадәр көне буе без үзебезнең Луч телекомпаниясының командасы турында сөйләшәкбез. Сезне тапшыруларның бәйрәм чыгарылышлары көтә. Туган көн уңайыннан игълан ителгән конкурсларга да нәтиҗә ясалачак. Твоя лучшая тридцатка челленджи җиңүчеләре билгеләнеп, иң яхшыларына истәлекле бүләкләр тапшырачак. Шулай ук Золотой голос Алеметьевска, Әлмәтнең алтын тавышы проектының финалы ахырына якынлаша. Җиңүчеләр исемен 30 июль көнне Әлмәтнең алтын тавышы программасының 5нче чыгарылышында белә алачаксыз. 30 июль көнен безнең белән үткәрегез. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.